оперативный персонал булып эшлим үзем. Эшемне яратам, ошый. Бу безнең Шәмәрган телецентры, без моннан радио-телевизионный станциядан вещать итәбез, телевизионный каналлар, радио каналлары. Безнең бүгенге көндә менә Мария радиосы, безнең Новый век радиосы, Радио Плюс Татарстан дип аталганнары. Без халык өчен эшлибез, тырышабыз. Бөтенебезгә бергә эшләргә язсын, Алга таба барырга язсын, тырышып, шулай итеп, алдагы көннәрне дә эшләргә язсын.